Менә матурлыкны күрсәтәсе килә. Яшел. Безнең ата-бабаларыбыз элек җирне сайлаганнар. Инде мин бер вакытта редакциядә утырган чакта Үзәк Азиядан бер кардашыбыз, төрк кардашыбыз килеп чыкты бер эш белән. Шунда сөйләшеп, мин инде елы якны яраткач, әни мәрхүм гел әйтәдер, елы якка барып торырга кирәк, елы якка барып торырга кирәк. Мин шуңа күрә хатта шул теге сөйләгән, менә мин әйтәм, кызганычка каршы менә бездә торган җиребез салкынча бераз. Ул шул яктан килгән Асия, Үзәк Асиядан килгән кеше киресенчә минем белән бәхәсләшә башлады. Бик яхшы урыныгыз урнашкан ди сезнең ди татар халкының, чөнки безнең якта ди яшүллек. Кыш көнне дә кайсы вакытта бик суык, салкын була ди. Казак кардашыбыз муздай ди бит, муздай ди. Муздай була мәсәлән, төрле шундый җитмәгән җирләре була, яклары ди. Монда Татарстанда һәммәсе шулай ди, нормаль шулай әйткәндә. Аны да мин мәсәлән, әле мин педагогия институт тулай торганда торганым, редакциядә эшләгән чакта, әле фатир алганчы шунда турдым, шунда соңыдан инде кайда вакытың узган, шунда тарта күңел, шул якка барып торсам, карасам, анда урамда бер Туркменистаннан килгән шәкерт егет, студент утыра, сөйләшеп киттек тә. Ул әйтә, сезне менә монда табигать ошый, һава торышы ошый ди. Мен әйтәм, кыш көнне салкын бит монда. Юк ди, түземлек ди, менә бездә ди җәй көнне чыдап булмый, иссе ди хатта ди. Анда аны әйтәсе килә, мәсәлән, кеше яши, аның я кан тамырларына ярамый, я йөрәгенә ярамый, я нәрсәгә ярамый. Ул мәсәлән, хатта ул миңа редакция килгән шул теге башта сөйләдем бит, адәмне. Ул бик мөһим сүзләр әйткән миңа. Менә бездә ди, мәсәлән, кышлар елы булганга күрә, теге кортлар ди, алар ди, менә ушы безнең ди яшелчә, җимеш, бигрәк тә җимеш ди, шул үстерәбез ди. Алар ди, шул кортлар ди, агачларын ашый ди. Кыш көнне елы салкын булмаганга күрә ди, алар кырылмый ди. Язга чыккач, җәйгә чыккач битерә ди, корта ди шушы безнең җимеш агачларын ди. Монда ди, сездә ди салкынга, теге салкын булгач ди, алар кырыла ди, шуңа күрә алар җәй көнне сездә яшәргә була. Ансы да дөрес инде ул, менә шүллекне алыгыз. Бер ягыннан шүллек кояш пешерә. Шуңа карамастан төнлә инде төрле җәнлекләр хәрәкәтләнә башлый. Төрле җәнлекләр анда, арасында агулы җәнлекләр бар, куркыныч та, хатта төрле еланнар. Бездә ул алай түгел. Менә минем әле туган як Оренбур өлкәсе, Казакстан чигендә, шул көн ягында Оренбур өлкәсенең, шунда хатта авылыбызга килмидер элек еланнар, шундый нәрсә. Ул вакытта чөнки далаларда дистәләр мең кәҗә, мамыклы кәҗә багалар аларында шунда йөриләр. Шуңа күрә алар бәлки теге еланнарга үлән кирәк, кашырга, тагын нинди нәрсә кирәк, ризыкмы, алар ризыкта калдырмаган кәҗәнең шундый бер сыйфаты бар. Үләнне төбенә хәтле, тамырына хәтле теше белән ул юк итә. Шуңа күрә үлән дә үсми. Ул вакытта тузан гел киләдер, бер карап торадыр, тузан бураннары, кыш көнне кар бураны, җәй көнне тузан бураны. Шул Габдулла Тукай безнең шагыйрыбыз язган бар иде, әгәрдә менә шул җәй көнне шул иссе булмаса, шулай һәм чебеннәр булмаса, бу оҗмах булыр иде ди. Әни мәрхүм әйтәдер, шушы җәйнең рәхәтен чебен белән ди, ушы тузан алып тора ди. Шундый хәл булды. Шуңа күрә инде Татарстанда кемдер иссен яратмый, менә шул көнне салкынча булса шатланалар алар. Хатта мин бер вакытта бер ханым
Хатта ул тегенәргә торырга фатир кирәк. Мин аңа ярдәм иткән идем шунда. Ул әйтә, миңа ди эссе булмасын, бик мин салкын булса ярый дим. Әйтәм, борчылмагыз. Бу йорт торган җирегездә салкын булачак дидем. Чөнки ул төзәтмәгән күбесе җирләрен, шуңа күрә. Менә кеше төрле. Кемдер эссене ярата. Ул урыс халкында әйтем бар, мен тәрҗемә итеп куям. Шул теге кайнар инде эссеме, шундый ул ди сөякләрне бузмый инде, шулай дип шулай әйтемнәре бар инде урыс халкындагылар. Инде мин мунчага барсам, анда хатта кайсы вакытта яз көнне бигрәк тә тәрәзәләрне ачып куйганнар, салкын җил, мин алардан көлдем, әйтәм, сез менә безнең милли бу мунча, милли шулай гадәт, мунча кирергә эссене яратабыз дип, үзегез әйтәм, качып шул суыкка чыгып утырасыз икән, әйтәм. Ул ышанып та булмый сезгә, әйтәм. Менә мин әйтәм, эссене яратам, мин эссене бик ни. Тик менә ул кайсы вакыт шул теге вакытында менә шушы якта мин трамвайны китә дип артыннан йөгереп, әйтәләр, кыз алдыннан артыннан чапма, машина артыннан, автобус артыннан чапма, чөнки трамвай артыннан яңасы икенчесе килер дип. Мин шуны истә тотмыйчы инде ул сүзләрне, трамвай артыннан редакция эшкә ашыгам дип йөгереп, шул тимер юлга егылып, бер аягыма бәреп, варикоз килеп чыкты да, шул бер ягыннан итә. Ул әнидә булды, безнең 11 бала тапкач инде хатын кыздалар гел менә авырлыкка усса, аларда кысылып кан тамырлары, шунда варикоз, тромбофлебит хатта була, безнең укытучыда да булды ул, юан кеше шундый булды ул ханым. Аны сүлек белән әни давалыйдыр, сүлек салып, хатта кайсы вакытталар менә көне эссе булса, аларга сүлек тә ярамый икән, хәлдән таяларалар. Шуңа күрә менә шул әни мәрхүм әйтәдер, сакланыгыз. Шуны сөйләп киттем. Менә шул кайсы халык ярата эссене, кайсы халык салкын, суыкны. Ана бит инде хатта Чукотканы алыгыз суык дип, анда да элек акча күп түләгәч 150 мең халык яшәгән. Хәзер ни барысы 47 мең калган. Аларны башкаласы анадыр дигән. Анда 15 мең, ни хәтле мең кеше булган, әллә 13 мең калган ни барысы. Шунда башкаласында. Якутида, мәсәлән, ни барысы шул 700 мең квадрат километр Чукотка, мәсәлән. Анда Татарстанда 10 тапкыр аз җире күләме, әмма Татарстанда 4 миллион халык. Якутида әллә 7 ни хәтле, белмим ничә миллион, анда әллә 3 миллионмы квадрат километр җирләре, әмма аларда инде ни барысы 1 миллион кеше яши. Салкын булса да, кеше бик салкынны яратмый икән. Гарәп илләрен карагыз, анда күп кеше